Я сегодня пошла на тренировку, этот тайский бокс там, чтоб там попа орех была, пресс там был. Чуть үлмәдем, блядь. Хватит, говорю, үтерәсең бит. Хәлдән таеп, косып, тирләп пешеп, эштән чыгып, кое-как оттуда вышла. Мин аны белгән идем, конечно, но барыбер шул хәтле түгел инде. Костырыр дип уйламаган идем мин. Я не знаю, как этот спортсменлар занимается. Һәр матур күт дип үлеп ятырга менә. Иске күт белән йөресе тоже килми. Мин аны һәр рәтләмәсәм, картайгач, тем более Алла ярдәм бирсен инде. Бөтен спортсменларга, бөтен кешеләргә. Ладно, берә ике ай пусть хотя бы пройдет. Надо выдержать и потом нормально. Кешегә ошап китәм.